Мәдәният йорты ул авыл халкын бергә туплаучы, бәйрәмнәр узучы, яшьләр бер-берсе белән очраша торган урын. Шушы көннәрдә Кадер авыл советы авыл биләмәсенә караган Сеңрән авыл мәдәният учагы капиталь ремонттан соң үз ишекләрен ачты. Күләмле ремонт урындагы инициативаларны яклау программасы буенча эшләнде. Шәхси эшкуар Руслан Ямалов җитәкләгән бригада өр-яңадан түбәне прогностилган, ишекләрне һәм тәрәзәләрне еврога алыштырган. Вадим Шириязданов коллективы фойеда һәм тамаша залындагы түшәмнәрне, яктырту системасын яңарткан. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре җылылыкны тулысы белән ремонтлаган. Шулай ук идәннәр буялган, мәдәният йортының тышкы фасады һәм йорт алдындагы һәйкәл тәртипкә китерелгән. Гомумән алганда клуб яктырып, нурланып киткән. 1986 елдан башлап Сеңрәнләрне җыр-моң дөньясына, мәдәни чараларны оештыруга күп көчен салучы Флирә Камалова алып керә. Аның көче белән биредә бию, вокал, фольклор коллективлары уңышлы эшләп килә. Йолдызлар бию ансамбле авыл, район җирлегендә генә түгел, республика дәрәҗәсендә үткән баек, җиз үкчә бию бәйгеләрендә катнашып, дипломнарга лаек булган коллектив. Клуб ачылу уңайыннан оештырылган бәйрәм чарасында район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Әхмәдиев катнашты. Илдар Иршат улы сәхнәгә күтәрелеп, ремонт эшен башкарган һәр кешегә рәхмәт сүзләрен белдерде, яшь артистларга уңышлар теләде. Әйтәсем килә, рәхмәт, менә шулай итеп безне җылы итеп, кабул итеп, концерт күрсәткәннәр өчен. Срокта әзерләп, бик матур концерт, бик күңелле итеп выступать иттеләр. Алдагы авылда булган барлык төр эшләрдә катнашырсыз дип әйтеп ышанам. Берлектә менә шулай итеп клубны җанландырып җибәрәбез, ширләр узгач. Киләчәктә дә мәдәният йорты һәр вакыт балкып, нурларын чәчеп, халыкны әйдәп торсын. Җыр-моң бер качан туктамасын. Һәр вакытта да мотор, шат авызларга, моңнарга тулып торсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.